әзләнер күк, аста кырынжир кылынганда, ике арада кеше углы барлыкка килде. Кеше угыллары өстеннән борынгы бабаларыбыз бумын каган, истәми каган идәрә итте. Дүрт якларында дошман күп булды. Сугышып, дүрт якларындагы халыкны буйсындырдылар. Башлының башын идерделәр, тезләндерделәр. Кадырхан ишлыгыннан алып, тимер капкага кадәр төрки халыкны урнаштырдылар. Ләкин бәкләрнең тугрылыксызлыгы, Табгаш халкының коткысы аркасында төркиләрнең иле җимерелде. Бәкләр төрки исемен ыргытты. Табгаш җирендә Табгаш исеме алып, Табгаш каганына буйсынды. Төркиләрнең карасы булай диде. Илле халык идем, инде илем кайда. Каганлы халык идем, инде каганым кайда. Тәңре ярдаганы өчен үземнең бәхтем булганга күрә, аннары мин каган булдым. Юк халыкны турладым, ярлы халыкны бай кылдым. Аз санлы халыкны күп кылдым. Минем бу сүземдә ялган бармы? Төрки халкы, моны ишетегез. Төрки халкынан берләшеп ил тутачагын биредә чыгып яздым. Ялгышлар аркасында бүлгәләнсәгез, юк булачагыгызны тагын монда чыгып яздым. Хәзергәчә юллар кисешкән тукталыш булса, шул тукталыш җирендә мәңгелек таш кырдырдым. Бу язуны язучының аты Еллык Тәхин. Кадерле дуслар, кардәшләр, башкалабыз кунаклары. Исәнмесез, исәнмесез, исәнмесез. Бүген бөтен Татарстан, бөтен татар дөньясы өчен зур бәйрәм. Без бүген Татарстан китап нәшриятының 100 еллыгын бәйрәм итәбез. 100 ел артка чигенеп карасак, дуслар, әлбәттә беренче чиратта Галимҗан Ибраһимов шәхесе күз алдына килеп баса. Күренекле әдип революциядән соң татарча китап бастыруның аяныч хәлгә төшүе хакында шам суга. Бу хакта Казанда һәм Мәскәүдә ялкынлы чыгышлар ясый. Һәм аны ишетәләр. Нәтиҗәдә 1919 елның 22 июлендә РСФСР дәүләт нәшриятының Казан бүлеге, ягъни бүгенге Татарстан китап нәшрияты барлыкка килә. Шунысы куанычлы, 100 ел элеккеге кебек, Татарстан китап нәшрияты бүген дә бөтен ил күләмендә нәфис, фәни популяр һәм иҗтимагый сәяси китаплар чыгара торган иң зур, иң куәтле оешмаларының берсе булып санала. Шушы истәлекле вакыйгага багышланган тантаналы кичәне ачып җибәрер өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары,
Татарстан китап нәшрияты оешуга 100 ел тулуны билгеләп үтү буенча оешма комитеты рәисе Ләйлә Ринат кызы Аслыеваны чакырабыз. Һәм шулай ук сәхнәгә Татмедиа Республика матбугат һәм гаммави коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Сәлимгәрәев Айдар Сәетгәрәев улы чакырыла. Рәхим итегез. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, уважаемые гости сегодняшнего прекрасного мероприятия. 100 лет нашему дорогому, лучшему, мне кажется, самому замечательному издательству. У каждого из вас замечательная профессия в руках. Вы обладаете уникальным талантом нести людям знания. Книга хрупкая. Самое-самое, наверное, сложное создание человека, несмотря на то, что она такая хрупкая, она проживает любые века, любые события. И мы гордимся все вместе вашей работой. Мы жители Республики Татарстан. И каждый ваш день – это радость, это гордость за вашу профессию, за ваш труд. Спасибо вам большое. И я хочу всем пожелать прекрасных дней, хорошего настроения, отдельные слова благодарности и признательности от имени правительства Республики Татарстан разрешите выразить в адрес ветеранов отрасли, ветеранов тех, кто стоял у истоков создания нашего книгоиздата. Я хочу пожелать им также ярких дней, процветания, доброго настроения. И хочу еще раз поприветствовать коллег из других регионов. Вместе мы сила, вместе мы те люди, которые несут знания, а это очень важно. Я думаю, что я больше выступила как педагог, но я всегда горжусь приверженностью своей профессии. И хочу пожелать вам тоже всегда нести ценный дар своей профессии в руках. Спасибо вам большое. Ләйлә Ринатовна, жылы сүзләрегезгә бик зур рәхмәт. Hürmetli hizmetdaşlar, qonaqlar, veteranlar, chin ko'ngildan bu zo'r motor bayramimiz bilan tabriklayman. Kitob bu bizning milliy ruhimizning negizi ham bu kunda shodlantirgan bizning sabablarimizdan. Уважаемые гости, коллеги, ветераны, хороший праздник у нас на самом деле, потому что 100 лет издательству, и нам даже перед теми, кто был до нас работал, первыми начинали работать, издавать книги, и перед теми, кто первые книги издавал вообще, в принципе, в Татарстане, на татарском языке. Нисколько не стыдно, потому что за все это время наше издательство всегда росло, развивалось, и у нас очень большие взгляды на будущее, и мы встречаем следующее столетие с большими ожиданиями. И для нас это вот самый главный праздник, то, что мы верим в свое будущее, верим в книгу не обязательно бумажную, но и в электронном виде, в разных формах, но и бумажная тоже имеет свое место, и до сих пор мы являемся лидером в России, и до сих пор много читаем, и мы сохранили, сберегли, и дальше наращиваем. С праздником вас! Бик зур рәхмәт. Бүләкләү тантанасына күчәргә рөхсәт итегез. Илемдә мәгълүмати технологиялар һәм масса күләм коммуникацияларны үстерүгә өлеш керткәне һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Хөснетдинов Илдар Салихҗан улы Россия Федерациясе Илемдә һәм масса күләм коммуникациялар министрлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Шул күңелдән тәбрик итәбез. Көчлерәк алкышлар, дуслар. Тәбрик итәбез сезне. Илемдә мәгълүмати технологиялар һәм масса күләм коммуникацияләрне үстерүгә өлеш керткәне һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Шаихов Ленар Миннемөхрим улы Россия Федерациясе Илемдә һәм масса күләм коммуникациялар министрлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Тәбрик итәбез сезне. Күп еллык намуслы хезмәте һәм китап бастыру эшен үстерүгә керткән өлеше өчен Әхмәдиева Сөмбелә Якуб кызы Федераль матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгының мактау кәгазе белән бүләкләнә. Шул күңелдән тәбрик итәбез сезне. Көчлерәк алкышлар, тынлый дуслар. Транспорт минаты өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Хаматов Марат Миңнебай улы Татарстан Республикасы Президентының рәхмәт сүзе белән бүләкләнә. Тәбрик итәбез сезне. Кадерле тамашачылар, сезнең алкышларыгыз.
yıllık nəticəli xizməti həm Tataristan Respublikasında massa ko'lam ma'lumot choralari usturiga zo'r ulush kiritgani uchun Kamaliyeva Venera Rifqat qizi Tatariston Respublikasi Ministrlar Kabinetining rahmat so'zi bilan bo'laklanadi. Шулай болғанда бар көп yıllık нәтижелі қызметі әм кітап бастыру үшін үстіруге зор үлеш кірткені үшін Хасаншин Ринат Хасанұлы Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетінің рахмет сөзі білен бөлектені. Тәбрикler құттықтаймыз сізді. Yıllık namuslu işçiligi hem transport hizmeti ko'rsatuvini ta'min etuvdagi fidokorligi uchun Sergeyev Vladimir Nikolaevich Tatariston Respublikasi Ministrlar Kabinetining rahmat so'zi bilan bo'laklanadi. Tabrik etamiz sizni, поздравляем вас. Güçlere kalkışlar. Biz indi bölekle tantanasını olmaya devam ederiz. Kitap bastırı ülkesindeki ko'p yıllık neticeli hizmeti için Millijanova Rumiya Abdulhabir kızı Tatmedia Respublika Matbuot ham massa ko'lam kommunikatsiyalar agentligining maqtov qog'ozi bilan bo'laklanadi. Tabrik etamiz sizni. Kitap bastırı ülkesindeki ko'p yıllık neticeli hizmeti için Nurmanov İlham G'aysao'li Tatmedia Respublika Matbuot ham massa ko'lam kommunikatsiyalar agentligining maqtov qog'ozi bilan bo'laklanadi. Tabrik etamiz sizni. Kitap bastırı ülkesindeki ko'p yıllık neticeli hizmeti için Sabdullina Taskira Nurg'aliy qizi Tatmedia Respublika Matbuot ham massa ko'lam kommunikatsiyalar agentligining maqtov qog'ozi bilan bo'laklanadi. Qadrli do'stlar, olqishlar tinmay. Chin ko'ngildan qutlaymiz, tabrik etamiz sizni. Haminde birgelep ko'mak foto yasasak bir yoshi olur. Haminde qo'yman olqishlar. Yaqinroq kelingizlar do'stlar, sizni taqdirlab chin ko'ngildan o'sha motor bo'laklar bilan tabrik etamiz. Qutlaymiz, so'nggisi bo'lmasin, Alloh taolo bo'lsin. Do'stlar, taqdirlab olqishlaylik hali. Büyük zo'r rahmat sizga. Allah tabada umuşlar dilep, solga rahim ediniz. Биг Зурахмет. Давай, Михаил. А мы приглашаем на сцену почетного гостя нашего вечера, генерального директора Российской книжной палаты филиала Витартас Нагину Елену Борисовну. Елена Борисовна, просим вас на сцену. Друзья, я пришла не одна. Я пришла с нашими замечательными мужчинами, которые представляют Российский книжный союз и Ассоциацию книгоиздателей России. Вот сегодня совершенно замечательный юбилей. Мы недавно его пережили, на 102 года, поэтому я очень хорошо знаю, как тяжело и как радостно праздновать этот день. Мы сегодня поздравляем очень хорошее татарское книжное издательство. За годы, вот за эти 100 лет, они очень часто меняли название, подчиненность, но всегда выпускали прекрасные, добротные, интересные книги. За что им большое спасибо. Вот я смотрела, в силу того, что Российская книжная палата занимается системой обязательного экземпляра, я посмотрела, как работает татарское книжное издательство в этой системе. Работает оно на пятерку. Они присылают нам обязательные экземпляры вовремя, в полном количестве. Они дают нам стат форму 1. И самое главное, они дают электронную копию обязательного экземпляра, что сегодня, к сожалению, делают далеко не все издательства. Так что пятерка прямо полная, 5 с плюсом. Дальше.
статистикой страны, я посмотрела еще и, так сказать, разные количественные показатели. Мы сегодня уже об этом говорили. За годы вот этого столетия это издательство выпустило более 20 тысяч названий. Это очень приличная цифра. Более 243 миллионов экземпляров. Это тираж. То есть цифры впечатляющие. Они молодцы. Но больше всего меня впечатлило то, что когда были годы Великой Отечественной войны, вот с 41 по 45 год, это издательство выпустило более 1000 экземпляров различных изданий тиражом где-то 8 с чем-то миллионов. Это вообще, ну, просто честь им и хвала, потому что в это время очень резко упала книга издания, но вот у этого издательства все хорошо. То есть, опять-таки, они молодцы. И еще, я хотела тоже отметить одну вещь, очень важно, как издаются издания. Вот языки. Это всегда интересно посмотреть, как работает издательство. И мне тоже очень понравилось, что, ну, это, правда, мы брали последние годы, что больше половины, где-то процентов 60, это издание на родном татарском языке. Это хорошо. Дальше идет русский, ну и дальше еще много других, я просто не буду сегодня говорить о статистике, но это хорошо. И теперь что мы хотели подарить нашему дорогому татарскому книжному издательству? Ну, вы знаете, мы книжники, поэтому лучший подарок – это книга, как не банально это звучит. Но это не простая книга. Дело в том, что мы еще и имеем национальное фондохранилище. Нас называют «Память нации». И вот мы посмотрели, что у нас есть по татарскому книжному издательству в нашем фондохранилище. И вот подарок, который мы привезли, это действительно книги, но это не простые книги. Здесь книга, которая была зарегистрирована в Российской книжной палате, первая книга, в 1921 году. Это была книга о русской грамматике, о преподавании русской грамматики в татарской школе. Я просто ее покажу. Ну, это, конечно, копия, вы понимаете, что мы не можем разбазаривать культурное наследие нации, но это тоже очень ценная копия. Я думаю, что вот такой больше нет, она будет только у нас и, соответственно, в издательстве татарского. И еще две книги. Это уже книги на татарском языке. В 1923 году вышел татарский букварь, и в 1924 году вышла книжка о детско-молодежном коммунистическом движении. Вот эти 3 книжки мы дали нашему замечательному. Спасибо огромное. Добрый вечер. Уважаемые друзья, я представляю Российский книжный союз и могу сказать, что Российский книжный союз сегодня самая массовая организация, которая объединила порядка 1000 организаций, издательств, типографий, которые занимаются тем, что издают книги в стране. И от руководителя, он не смог сегодня быть, президента Российского книжного союза Сергея Вадимовича Степашина, хочу зачитать приветственный адрес. Уважаемый Ильдар Камилевич, коллектив издательства, примите от меня и от имени Российского книжного союза, от всей книжной отрасли страны поздравления вам и всему коллективу татарского книжного издательства с этой знаменательной датой, столетним юбилеем. Юбилей – это не только очередная дата, это очередной этап, повод подвести итоги проделанной работы и поставить перед собой новые долгосрочные задачи. Благодаря сплоченному и талантливому коллективу, а также профессиональному руководству, ваше издательство занимает высокую позицию по выпуску татарской художественной и учебно-методической литературы. Ваши достижения, организаторские усилия, преданность идее служения культуре и книге создали вам авторитет как среди коллег, так и общественной среде. Сегодня татарское книжное издательство плодотворно и целенаправленно способствует развитию книжной отрасли, вносит достойный вклад в культурное развитие страны. Желаем всем крепкого здоровья, профессионального роста, новых идей, достижений, свершений и счастья. Также хочу пожелать массу новых впечатлений, дальнейшего профессионального развития и творческого вдохновения. Искренне ваш президент Российского книжного союза Сергей Вадимович Степашин. Также
Союза, который мы передаем в музей на хранение нашему любимому издательству. Номер 5. Я тебя лично, как татарин, который не родился в Татарстане и живет в Татарстане, я хочу сказать огромное спасибо татарскому издательству от миллионов татар, которые имеют возможность сегодня и на татарском, и на русском языке читать наших классическую литературу, наших авторов известных, а также и смотреть, что появляется новое. Спасибо огромное всем. Поздравляю с праздником. Большое спасибо. Спасибо. От лица Ассоциации книжных издателей России, куда входит более 250 издательств с разных регионов, и наши друзья приехали, чтобы поздравить с юбилеем татарского книжного издательства. Они сидят чуть выше, да, я вот от всех них, для тех, кто еще не приехал, хотел бы пожелать коллективу издательства, руководству издательства новых творческих успехов, чтобы их книги, их аудиокниги были услышаны не только в Татарстане, а по всему миру, что сейчас и происходит. Как можно больше интересных проектов. Здоровья всем, успехов, с праздником! Большое вам спасибо, Шушу Мадур Сузерге, безде, бетенеризде, пушалабыз, бик зур рахмет. Бик зур рахмет. Спасибо, дорогие гости. А biz bugungi kechamizni davom etamiz.
Татарстан китап нәшрияты татар әдәбиятының көзгесе. Көзгісі. Мен бая сізді сәхне артынан игътибар белән тыңлап тұрдым да, менә мондай фикергә килдем. Сіз һаман 100 ел дип мактанасыз. Сен мақтанырлык та бит мақтанмаслык түгел. Елена Борисовна әйтмешли, работаем на пятерку, Аллаһка шөкер. Беләсегез килсә, беренче татар төрки тексты 8нче гасырда язылган. Күлтәгин, билге калган истәлегенә куелган таш язмалар. Аларга ялынча 1300 ел. Татар кулъязма китабына 1000 ел. Сез монда бер кеше гомере белән авыз чайкыйсыз. Беренчедән кеше йөзгә җитә башласын өчен пенсия яшен тагын әллә ничә мәртәбә арттырырга кирәк. Пенсияга тимәйсез, яме? Икенчедән, син менә нинди язучыларны беләсең син? Минме? Беләм. Мәсәлән, Казанда Акчашәкләр бульвары ачылды. Димәк, Габдрахман Әбсәләмовны беләм, Туфан Миңнуллинны, Мөхәммәд Мәхдиевны. Элегрәк булганнардан кемнәрне беләсең? Хәсән Туфан, Хали Такташ, Фатих Әмирхан, Галимҗан Ибраһимов. Менә син санап үткән әлеге язучылар барысы да менә шушы соңгы 100 ел эчендә иҗат иткәннәр. Тукайдан соң. Нәрсә? Тукайны онытканмын бит. Ярыймысың? Син тәмам минем башымны бутап бетердең әле. Мин бит монда сәхнәгә чыгып кылгалиләрне һәм башкаларны атамакчы идем. Ярар, нишләпсең без бәхәсләшеп торабыз? Әйдәгез, бергәләшеп искәшерик. Күпме соң ул? 100 ел! Хәзер Татарстанда минем сайланма әсәрләремнән зур җыентык басылып ята. Анда минем вак буржуаз бунтарлык чорыннан алып, пролетариат шагыйрь булып җиткәнгә кадәр иҗатым урын алган. Бу томдагы китаплар пролетариат революциясе үз дәвамында кешеләрне ничек үзгәртеп баруын күрсәтә торган тарихи документлар. Маяклы юллардан юлчы уза, печән белән күмгән чанасын, каягла юлчы ашыгасың, нинди хәбәр алып барасың, Чемберленнең Сатим анасы, утка тоткан Мәккә каласы. Динсез иде. Шуның өчен дә бит әткәй мескен кулын ташлады. Бу имбәктән кеше булмас ахыры. Иблис булыр дия башлады. Еллар үтте. Менә хәзрәткәй миңа килеп барабыз. Шагыйрь булды. Ата-кызлар кыйнап, шалкан урлап үскән балагыз. Әйткәй, Ленин юл күрсәтте, юлдан язар усал улына. Иптәшләрчә үткен каләм бирде, мә яз инде диеп кулыма. Кичә генә әле февраль иде. Бүген давыл кырга кар ташый, март аеның нечкә билле җиде сузылып ятып җиргә кар ашый. Ерак түгел инде майга да, яз ясарбыз салкын тайгада, җир безнеке булыр, ашлансак шлем кигертербез айга да. Күрше каршы,
Min biterli ise avlımızdan tağın ütermen. Sağınıp siler için yetkar edip mullağızını kıynap gidermen. İnkılap ifaresine verilip icat etken kalem iyeleri bu sırada neydi zamanalar tapıttağının bilsen. 30 yıllar ilinin in asıl ullarını kırıp sala. Onları soğuş. Değiş ol, şunысы gacep. Bu yıllarda yazıcılar tarafından balalar edebiyatına ihtibar birine bir orta. Көз алдыңызға кетіп қараңыз, соғыш, қорқыныш, афет, барысы да фронт үшін. Yazıcılar tut davuşları tınıp durgan orada balalarga bağışlap birsinden birse güzel eserler icat ete. Musa Jalil'nin Soğuk Babay, Şişme Jiri şiirlerin isке alıp, Fatih Kerim'nin Pionierka Gülşeşek'e Fatın, Gadil Kuduy'nun Rüstem maceraların hem bu anlaşılады. Jirinin kileşegi balalarla basa. Балалар үшін әсер тудырмаған әдәбиятның келешегі юк бит ул. Менә җәмәгать, шул турыда игътибар белән тыңлагыз. Балалар әдәбияты мәсьәләсен куйганда, аның тематикасы, жанры һәм теле ягына аеруча тукталу зарур.
Балалар китапларының темаларындағы бір түрлілік шаблон һәм қабатлау оларның сыйфатын төшірә. Балалар үшін түрлі приключениялы әсәрләр, фантастик әсәрләр, сәяхәт китаплары, жыр, башваткыч, театр әсәрләре тудыруны алға қоярга кирәк. Туктале, нәрсә бу? Әллә шушы арада гына берәр җитди конференция булып уздымы? Юк. Кайда туктале? Муса Җәлил 1934 ел. Хәзер хәр туктагыз булай әйтәбез аны бирәм монда. Так, егетләр, миңа өстәл кирәк дип әйтәм, урынлыкта ягыйм. Так. Бүгенге имзаны сызып ташлыйбыз да, бүгенге датаны куябыз да. ДХ Салиховка дип кирәкле җиргә җибәрәбез аны. Карале, копиясын 2 Сәгъдәтшинга дип төштәле. 2 Сәгъдәтшинга. Булды гына? Барып җитәмсең бу? Барып җитәр микән? Так, бұл айтамыз кенімді. Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Нұрғалиұлы Миниханов. Мына хәзір ничек кенә болмасын барып җитәле барыбер. Җитә. Болай булгач барып җитәр бу. Барам шулай урам буйлап, барам миңа күрән бер бала. Звонокка үрелә, буе җитми. Аптырагач, карап уйлана. Мин балага киләм. Әллә димен, звонокка буен җитмиме? Җитми шул ди. Кайда? Үзем басам. Bir neme, elekeme, 5 ди. Basar. Şundan bala әйтә. Абзыкай, сине
Nihayet 50-нче еллар җитә. Ил тетрәнүләрдән айный башлый. Яраларын ямаштыра. Nihayet елмаерга өйрәнә. Нахакка җаны кыйлган иҗатчыларның рухы триумф белән яңадан әдәбият сәнгать мәйданына кайта. Кәрим Тинчурин, Галимҗан Ибраһимов, Фәтхи Бурнаш, Хәсән Туфан, Мәхмүд Галәү китап киштәләре яңадан затлы әсәрләргә байый. Алга китеп шуны әйтик, озакламый шушы бәрәкәтле әдәби туфракка төшкән орлыклардан өр-яңа буын татар әдипләре үсеп чыгачак. Зөлфәт дустым сәяхәттән кайткач әйткән иде. Татарстаным, картадагы синең сүрәтеңнең шабып барган атка охшавы. Ничек кенә әле шабасың син? Томырылып Татарстаным, ялларыңнан шатырлатып тотып, синең белән мин дә шабам. Синең белән ул без мәртәбәле, синең белән ул без канатлы. Бабаларым атларыннан егылып, ничә тапкыр борын канатты.
Sotlu orgamanlar koysu şurada, koy dağına indim sıkmalı. İl beyası, başlar yoruldular. Şıkırın, gözler şıkmalı. Yani şunday zamanlarda yuvalmagan guru seleti. Yığılganda avurtkan jirula, avurtkan jirula galeti. Avurtkan jirimsin Tatarstanım. Biz şalabız münəlige. Hemme bile koydağına berilsen de avurtkan jir, ondan berle. Avurtkan jirimsin Tatarstanım. Sin yürektirina, bəğirdir. Koydağına berilsem de in birinci sina verilir. Başka kalıplar bizni de bir ozatlıkka susal uyankan. Biz şalabız yıllar ışkın bulup ışık kalarızın tuyaktan. Biz şalabız yıllar şırlar aşağı yangıratıp bütün tarafını. İli bilen kişi mertemeli, ili bilen kişi kanatlı. Bir kanatın bula tuğan dili, bir kanatın bula tuğan jil. Kuş kanatı, kişiye de kanat giyer kulaklığı. Sinşandan dayılı, ekiyette şabık bargan atka şalan. Şuşu iki kanat barşanında gileşekke zilde şana. Gileşekke ilim şana. Yollarla kimler şevar, dağına gidip jarlar, uzataz kumeli şık şırar. Dağına gidip jarlar, uzataz kumeli şık şırar. Bir gün gider yıraklarla, sizler yağmur yuvar. Kızgın sayın şiire kalsın. Ağlı başına şınar, kızgın sayın şiire kalsın. Ağlı başına şınar. Bilmedi türler kızları, hanım kuvveli şu var. Yağmur kuvveli kuz geçeriz, kızını gidelim yuvar. Yağmur kuvveli kuz geçeriz, kızını gidelim yuvar. Sulda yollar, sulda yollar, koy nişani şıkşıklar. Dağına yetişir, koydur kız yürü karşı şıklar. Dağına yetişir, koydur kız yürü karşı şıklar. Kız yürü karşı şıklar. Kız yürü karşı şıklar. Бик зур рахмет. Менә сахна артында басып торганда, беләсезме нәрсә уйладым әле? Менә китап чыгару эше редактура, верстка, корректура һәм типографиядә бастыру эше белән генә чикләнми. Миңа калса менә әле китап чыккач кына, менә табадан төшкәч кенә, әле ул үзгәрергә, камилләшергә һәм кирәнәергә мөмкин миңа калса. Кавитегез, сез безнең белән сөйләшәсезме? Мен дә аңламадым нишләү. Сез фотографлар турында әйтәм җегетләр. Беләсезме, менә минем кулыма бер китап килеп эләкте. Ул Рәшит Әхмәтҗанның Йөрәк бәйрәме дигән китап. Татарстан китап нәшрияты 1988 ел. Әйе,
Һәм инде шул китапта шул шагыйрьнең бик яхшы шигырьләре тупланган. Һәм менә мондый бер таптым. Әмирхан ага, менә шулай яшәргә тырыштым. Шәп бит. Шәп әйбәт. Ә мин Зөлфәтнең утлы бозларын күрдем. Татарстан китап нәшрияты 1978 ел. Рәдиф Гаташка бүләк иткән. Автографы мондый. Хәлфәләр хәлфәсе. Гаҗәеп Рәдиф Кашифулловичка. Шәкертләр шәкерте. Соклангыч Зөлфәттән дигән. Шәп бит. Шәп. Ләкин ни кызганыч, хәзер алай интегеп тормыйлар инде. Бүгенге көндә мәсәлән Эмилгә истәлеккә, Алмазга уңышлар теләп, яисә гомумән Ришатка битте китте вәсәләр, Ришатикка. Соң Туфан Миннуллин белән Илдар Юзефовныкы кебек булмагач ярый инде. Анысы нәрсә турында? Ишетмәдеңме? Юк. Бер вакыт Туфан Миннуллин белән Илдар Юзефов ярыш уздыралар. Кем автографын кыскарак язып бирә имеш. Шунда Туфан абый Миннуллинның Татарстан китап нәшриятында китабы чыга. Ул бер китапны Илдар Юзефовка бүләк итә һәм тегендә беренче битләрдә автограф. Кыска гына, тыйнак кына бер сүз. Тот дип язган Туфан абый. Син тукталып тоткан була бит инде. Тукта инде, тыңлап бетер, тулысынча тыңлап бетер. Озаклангыч шулай ул Илдар Юзефовның да китабы чыга. Ул да үзенең китабын Туфан ага Миннуллинга бүләк итә. Ә тегендә Тукта, ник сузасың инде сөйлә инде, кызым бит. Ә тегендә тагы да кыскарак әйтеп, "Мә" дип язылган. Менә син аны, вот шагыйрьләр. Шигърият һич шиксез әдәбиятыбызның дәрәҗәсен күтәрә ул. Ләкин аны кимәлен барыбер проза билгели. Шулай, соллы проза, соллы әдәбият дигән сүз ул. Әмирхан Еники, Нурихан Фаттах, Абдрахманов Саламов, Ояз Гыляшев, Мөхәммәд Мәхдиев, Гомәр Баширов әлбәттә. Һәм башкалар. She
bir yigitga ko'z serpirsam 70 yigit ko'nglasha Milausha qoyim bilan boqsa yanashash Senga bitta kelisha Milausha Ming yil umr tilab semash 70 yigit ko'nglasha Bizning bugun endi unutilib bora turgan bir so'zga javob izlarga tegishli. Tatar xalqi nishik saqlanib qolgan? Kim yashatgan Tatarni? Nishik yashatgan? Ham u yashash quvvati qachonga qadar davom etadi? Mana siz o'rtog'im yoshlar bunga nindi ulush kiritirsiz. Birida Delgiyevni ijod yurtida biz 10 tatar o'zaro anglamalar vaqtida seni yurtga olamiz. Bardik Shavkat Aliyevgina o'z oldidan maqtanib,
Hayın bilen bas yanaşa, buş kişkeler sana beklilişe, ilişe deyip mığırdan yürü. Şevket o jır şok kişisine alıp kalem. Yarayım sidenim, Ayaz ağayın etkenler neysin de tut. Hem uylan, yarayım, kuş. Üç kızның iki bayınçısın korkuttuk ahire. Hazır Tataristan kitap naşriyatı üst tarihinin üryan naşrına kirdi. Әйе, заманадан артта калырга ярамый. Татарстан Республикасы Президенты ярдәме белән нәшрият бүген басма китаплар белән бергә электрон китаплар да чыгара. Шулай ук татар әдәбияты классикларының һәм бүгенге авторларының аудио китапларын да эшли. Аларның барысы белән дә tatkniga.ru сайтында танышырга мөмкин. Олай гына да түгел, төрле әсбапларга йөкләп алырга, рәхәтләнеп укырга, яисә тыңлап та була. Ләкин теге яисә бу оешма ул диварларда, идәндә, түшәмдә түгел. Һәр оешма ул беренче чиратта кешеләр.
Татарстан китап нәшрияты бу яктан да һәр вакыт уңды. Кайсы нәшрне алма, монда бар тик профессионаллар һәм фидакарлар хезмәт итте. Аларның күбесе китап эшләү белән бергә әдәбиятны да җигелеп тартты һәм татар мәдәнияте үсешенә саулы өлеш кертте. Билгеле, Татарстан китап нәшриятында бүген дә шундый ук затлар эшли. Сәхнәдә Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, шагыйрь, Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Газинур Мурат. Kitap sözü. Hüküm etme. Hüküm edilmezsin. Gökten ingen tevgi haberdir. El-Misak'tan kilgen kitap sözün hakiretler yazıp halemdir. Oğuru tügül, tuğulu bulup gerek. Şulay uçkan kitap yeşerge. Kassaplıktı, kesip gelişim, kupkandır bu yerde, mahşerde. Kan kıyışı, can kıyışı bulup, bağımdağa barma kuşuna. Halem bilen tügül, halel bilen, yaşar indirilgen kişiye. Yamanlıkны, yolgan bilen yamav, İlge kilgen en zor kozadır. İlde haman kanun işeygende ozgınlıkta şulay ozadır. Kitap sözü ingeçtinde dünya konuş yolda güye üyütmegen. İlde haman kanun işeygende ilin başı çıkmaz fitneden. Bir kanunun münge eylengende, münge türlengende üzümüz Sivat küpüründe kişerimiz ki tuta olsa kitap süzen biz. Güzel rahmet. Qadrli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, şunun bilan bizning bayram kechamiz oxirina yaqinlashdi. Kitap ул халыкның хәтере дә, язма тарихы да. Kitap битләрендә халыкның җиңүләре дә, җиңелүләре дә, табыш-югалтулары да, өмет, хыяллары да чагылган. Туган телебездә яңа әсәрләр язылып, Татарстан китап нәшрияты аларны бастырып торсын. Укучыларыбыз арта барсын.